Казан утлары журналы тәкъдим итә. Ватан хакын хаклап. Шагыйрә Сания Әхмәтҗанова. 1000 яшә Татарстан. Без яшәгән заман алгарышлар чоры. Республикам чәчәк аткан чор. Узган юлы 100 ел. Аз да, күп тә түгел. Шал тарихлы тулы бер гасыр. Татарстан атлы яңа гасыр белән бер үк тизлек, бер үк адымда. Миллениум гүя тоташтыра безне заман дигән шаулы агымга. Нано кисәкчәләр, метро, экспресслар, Татарстан синең бүгенгең. Тик онытмый хәтер, һәрбер казанышның күктән төшкән тылсым түгелен. Ачлык афәтләрен, колхозлашу чоры, сугыш корбаннарын, һәммәсен. Югалтулар аша, ватан хакын хаклап, җиңүләргә илем килгәнсең. Республикам атлый киләчәккә таба, зур ышаныч белән, нык басып, яшь алмашка торсын, яңа якты таңнар, бәхет ишекләрен киң ачып. Дәүләтең нык булса, Татарстан илем, әлемең дә горур җилфердәр, бер тавыштан безне, гасырларны кичкән 1000 яшәр ил диеп йөртерләр. Күчеш дәвре яки җан исә. Канатларны киереп очкан чакта, каурыйларны кисә каршы җил. Бәйсез җанга лаек биеклекне, даулаганны көтә, яулаганны көтә туган җир. Бетерә дала зилзиләләр күтәрелеп килгән чагында. Очмас өчен заман бушлыгына, хәтереңне уят, хәтерлеген уят каныңда. Нәсел чылбырыңа быжыра өстәп, син меңнәрне иярт артыңнан. Күчеш дәврендә купмас өчен чигенмәскә дигән, җиңелмәскә дигән антыңнан. Төркеменнән айрылган кошлар һәлакәткә тарый очышта. Бердәмлекне сыный кырыс күкләр. Милләт өчен көрәш, өммәт өчен алыш тартышта. Тезләнмик. Без тезләндек монда. Чын мөселман тик сәҗдәдә генә тезләнә. Ркаил Зәйтулла. Шомлы җилләр җирдә тәрәзләргә. Көн тудымы, шөбһә яңара. Кузгал шагыйрь, ут ал каләмеңә. Син тукталмый тиеш янарга. Сирәгәя бара милли сафлар. Кытылгысыз картлык ширләре мәйданнардан китә. Берәм-берәм чорыбызның шахбаз ирләре. Һәр заманның булган үз рәхәте, үз зәхмәте читләп үтмәгән. Илдән айрым борчу бирмәсен дип борынгылар белми әйтмәгән. Без дөньяга баш булмакчы булып, кануннарның яздык яңасын. Изге китап сүзен тутмаганга алмыйбызмы сынау җәзасын? Шул соңга чиккә җиткәч кенә таянабыз тирән күкләргә. Дуга җанга дәва һәм чын шигырь рухи терәк бүген күпләргә. Укы шагыйрь
шигырь аятыңны күңелләргә шифа өрткәндәй, өметле сүз көтә синнән халкың, пәйгамбәрләр сүзен көткәндәй. Шагыйрь генә түгел, бул халкыңа фикердәш тә, рухи кагъбә дә. Берләштерсен безне китап сүзе һәм тезләник бары сәҗдәдә. Казан утлары һәм Сания Әхмәтҗанова. Ватан хакын хаклап.